Ир бала туса, иге бер фәрештә, кыз туса, 70 фәрештә иңәделәр. Малай тугач дан, кыз балага бәхетләргә кирәктеләр. Хәер, булар бер-берсенә шелтер кебек үрелеп баралар. Балаларның сәламәт, тәүфиклы, мәрхәмәтле булып үсүләре ана ата өчен иң зур шатлык. Кызым минем, асыл кышым, син кояшым, тулган айым, син шатлыгым, күзем нуры, син бит минем йөрәк майым. Кызым минем, кыйгач кашым, сөеп туймас асыл затым, син бит минем ак өметем, син бит минем ак канатым. Кызым, кызчыгым, син миңа шундый да кадерле, шундый да хасис. Мин сине бик яратам. Бу сүзләрем тирәендәгеләрнең ачуын китерә. Баланы иркәләп бузып бетерәсең диләр. Карашам, иркәләп бузылмый ул. Үзен аңлаучы булмаганга үртәләп йөреп бузыла. Белеп әйтмим, миңа бары тик шулай тыйла. Үзен яратканнарын, бу дөньяда бик кирәкле кеше булуын аңлап үссен. Үз дәрәҗәсен белгән кызлар юлында очраган теләсә кемгә барып асылынмый, үз-үзенә бәясе югары була. Монысын инде үземнән чыгып әйтәм. Без ялгыз ананың тилмереп үстергән кызлар идек. Әни безне яраткандыр да. Әмма аның җылы хисләрен, йөрәгенең назын күрсәтерлек көче калмады. Кит, кызым, тотынма, син булдыра алмыйсың аны, дигәне мине әле дә эзәрлекли. Әле дә шушы сүзләр тоткынлыгыннан котыла алмыйм. Берәр эшкә тотынсаң, иң элек шулар искә төшә. Минем кызым булай кимсенеп үсәргә тиеш түгел. Ул талантлы кыз. Мин аны шуңа инандырам. Бик матур, бик акыллы кызым син минем дим аңа. Син гүзәлләрнең гүзәле. Синеке кебек зәңгәр күзләр бүтән бер кемдә дә юк. Узындырасың дип ачуланалар. Шиккә төшәм, мин кызымның бик бәхетле булуын, үз дәрәҗәсен белеп үсүен, кеше әйткән сүзгә кеше бәясенә бәйле булмавын телим. Кызымны белеп тәрбиялимдер, димим. Әмма йөрәгем шулай эшләргә куша. Мин йөрәгемне тыңлыйм. Ем арттырып дөньяга, өйдә туды кыз бала. Белмим, ишигү шигәрме, бик ызбада. Ишигә иде әпкәсе, ишигә белми әнкәсе. Бәпкәсенең әнкәсенә килә шулай әйтәсе. Кызың туды, кыз булсын, тыңлаганы җыр булсын, бишек киләп иман ирәт, соң булса да уң булсын. Ирәт шундый һөнәргә, төгәргә дә шигәргә, кыз балалар энә тотса, ямнәр иңә иләргә. Бар бит туйлар буласы, бар бит халык йоласы, кызның 40 көненнән бирнә кирәк диелгән. Кодалар килер сорап, әйтмәгез, әле ерак, гомер җилдәй үтә ул, бик тиз килеп җитә ул. Шулай сөйли әпкәсе. Тыңлар микән әнкәсе, әпкәсенең ак теләген, үтәр микән бәпкәсе.
яратканда. Түзем диме жаннарыңа, сагышлар сарылганда. Сабырлыкларның капсына, кыз бала сагынганда. Кыз балалар бәхет ярый, сызылып таңатканда. Бәхет кошы килми калмас, кыз бала яратканда. Кыз балалар бәхет ярый, сызылып таңатканда. Бәхет кошы килми калмай, кыз бала яратканда. Кыз балалар бәхет ярый, сызылып таңатканда. Бәхет кошы килми калмай, кыз бала яратканда. Кыз балалар бәхет ярый, сызылып таңатканда. Бәхет кошы килми калмай, кыз бала яратканда. Бәхет кошы килми калмай, кыз бала яратканда. Кыз бала яратканда. Кыз бала яратканда. Кыз балаларны ничек итеп дөрес тәрбияләргә? Ничек тәрбиялисең инде кызларны? Әлбәттә, эш белән, дияр кайберәүләр. Без баланы иркеләп назлап утырмадык. Үзләре үсте шунда, диде минем дәвәни. Кайнана белән кайната алдында башларыннан сыйпарга да ояла идек. Менә бит ничек. Иркәләү, назлау күрми, андый хисләр барын белми үсәргә тиеш буламы инде алар? Дәү әниемнең хисләргә саран булуын әнием үзе олыгаеп килгәндә дә үпкәләп искә ала торган иде. Кыз балалар барыбер ата йортыннан китә. Алар белән әллә ни майтара алмыйсың. Йөзгә кызыллык китермәсә, шунда калганы мөһим түгел. Ни кадәр катырак булсаң, шул кадәр яхшырак. Иркеләсәң, хатын кыз бозыла гына ул. Менә син мактарга дисең, мактап кара. Бар, хәзер бурынын чиергә генә тора. Монысы күрше абзый сүзләре. Аңа хәзер 75 яшь. Ул үзе дә 3 кыз үстергән. Бер җылы сүзгә тилмереп үсте микәнне инде алар. Әйе, малай тумыйча өйләнгәнеңне белмисең, кызың тумыйча әти дип горурлана алмыйсың. Әти кешенең җаны кыз балада дип язган Камил Кәримов. Бер әти кешенең улы белән кызы үсеп килә. Улына мөгамәләсе шактый кыры тоелды безгә. Имеш кушканда да бик кәнфитләнеп тормады. Мин кайтканчы кушканнарны эшләгән бул. Кара аны, кайткач тикшерәм, матри малай ачуны китермә. Шушы атаның кызына эш кушканын күрсәгез, бөтенләй дә танымассыз. Кызым, син дә теге эшләрне эшләп куй инде, яме? Син молодец бит безнең. Син генә булдырасың бит аны. Тырыш инде, яме кызым. Кызы кош тоткандай куанып, шундук әтисенең йомышын үтәргә чыгып чапты. Безнең гаҗәпләнеп тә, кыз баласына шундый матур сүзләрен кызганмавына сокланып та торуыбызны күргәч, кызларны шулай гына тыңлатып була. Хатын-кыз шундый бит инде ул. Мактап үсендереп торсаң, таулар күчереп куя. Ә малайларны бик иркәләргә ярамый. Аларга катырак торырга кирәк, диде. Килештек аның белән. Әйе. Кыз тәрбия кылу, угыл тәрбия кылу түгел. Угылга яраган юллар кызга ярамый, кызга яраган эшләр угылга килешми дип язган Гаяз Исхакый. Син салусың балам, итәгатьле,
туры сүзле, үтә тәртипле, саф күңелле һәм дә намуслысың, җиткерәсең җиренә һәр эшне. Фақат синең кебек кешеләрне ярата, сөя ул Ходаем. Бәхетләрне, шатлыкларны шуңа мулдан бирер әлмәгәен. Гомереңдә яңа язлар килсен, чәчәкләргә генә күмелеп, җәйләреңдә иркәләнсәң иде җылы назга гына төренеп. Күзләреңдә шатландырсын иде тәмле, татлы, затлы җимешләр, карт көнеңдә балаларың булсын сиңа охшаш үзең кебекләр. Сәламәт бул, озын гомер яшә, кызыкаем, гасиз балакаем. Тормышымны минем нурга күмгән якты кояшым син, аем. Моңсуғына қарап керфекләрің Никтір дымлана бір сағышның бір шатлығы бола Бәхетләрің болсын қыз бала Хей, қыз бала Яратасың икән, яратқына Құдайдан башқаны сұрама Сөя білу өзі бәхет бит ул Син бәхетлі бүгін қыз бала Аяғына аяқ атласаң да Күңелің аны Уйлап сызлана Өтер демейм, бәлки шигініру Ұғыталасың ләгин Қыз бала Хей, қыз бала Яратасың икән, яратқына Құдайдан башқаны сұрама Сөя білу өзі бәхет бит ул Син бәхетлі бүгін қыз бала Бала, хей, қыз бала Яратасың икән, яратқына Құдайдан башқаны сұрама Сөя білу өзі бәхет бит ул Син бәхетлі бүгін қыз бала
һәр сулышы. Җырда җырлана бәхет тулсын иде ул җырларга. Сиңа бәхет тиеш, кыз бала. Hey, кыз бала. Яратасың микән, ярат кына, Худайдан башканы сорама. Сөя белү үзе бәхет итү, син бәхетле бүген кыз бала. Безнең халыкта кыз балаларны тәрбияләү бик җиңел дигән ялгыш фикер яши. Бу җиңеллек артында кыз баланың табигый хис-тойгыларын аңламау, аның күңел халаты белән исәпләшмәү, аны куркытып, ачуланып тәрбияләү ята. Әйе, чынлап та. Баштарак мондый тәрбия нәтиҗәле кебек күренсә дә, күңелендәге үпкә саклап үскән кыз бала белән ата-ана арасында тора-бара мөнәсәбәтләр катлауланачак. Ә инде аны аңлап, аның хисләрен рәнҗетмичә, тойгылары белән исәпләшеп үстергән очракта кыз бала әти-әнисен чын дус күреп, аларга игелек күрсәтеп, куаныч арты куаныч китерәчәк. Айгыртучан ата-ана бер кайчанда истән чыгармаска тиешле аксиомалар бар. Кыз бала эмоциялар белән яши торган зат. Кай вакыт бу аңа дөрес гамәлләр кылырга һәм дөрес фикергә килергә комачаулый. Кыз балага иң беренче чиратта эшнең нәтиҗәсе түгел, ә процессы кызык. Аның өчен эш процессы иң элек кеше белән аралашу һәм бергәләп эшләү. Ул үзенең кичерешләрен сөйләргә, тыңларга һәм үзен ишеткәннәрен белеп торырга тиеш. Кыз бала өчен тирәендәгеләрнең аны ничек бәяләүләре бик мөһим. Һәм иң мөһиме, аның турыда кем әйтә һәм нәрсә дип әйтә. Кыз бала сабый чактан ук хис-тойгылар белән яши дидек. Ул олы кешенең тавышыннан, йөзеннән үк аның нәрсә әйтергә теләгәнен, нинди хис кичергәнен һәм бу очракта үзе нинди реакция белдерергә тиешлеген аңлап ала. Кичерешләрне ул йөрәге аша үткәрә. Малайларга караганда озаграк һәм тирәнрәк борчыла. Шуңа да кыз баланы тынычландыру авыррак. Ул һич шиксез борчуларын якын кешесе белән бүлешергә тиеш. Яшь кызларның йокысы сак була. Җилләр кагылса да капкага тибрәп куя тәрәс пәрдәләре. Йөрәкләр туң-туң шам кага. Урам буйлап җырлап үтсә әгәр егет җилән ярап таңнарны, язгы ташу бозны кузгаткандай айкап куя җаннарны. Мендәр өсләренә яшьләр тама, бер сәбәпсез тама, ирексез. Яман уйлар уйламагыз һич тә. Кызлар елаганын күрепсез. Кызлар шулай елый-елый үсә. Көлә-көлә үсә, йокысыз. Яшеннәрне егет карашы дип атылып чыга алар куркусыз. Кызлар үсә. Кызының җиткәнлеген сизми кала хәтта анасы. Кызлар үсәр өчен иң зур шифа. Егетләрнең утлы карашы.
Қарлығашым пар қанатым, үсіп жеттің қайара. Сайрый-сайрый ұшайдың, бұлынларды қырларды. Үттейінді өсімер шағын, күте тұрмыш юлларың. Бәқіт шатлық білән үтсін, алдағы өмір yollarım. Бәқіт шатлық білән үтсін, алдағы өмір yollarım. Қарлығашым пар қанатым, айырыласың ұяңынан. Сағынғанда сүріләшірге, янларыңда мен бұлымам. Үттейінді үсмер шағын, күте тұрмыш юлларың. Бәқіт шатлық білән үтсін, алдағы өмір yollarım. Бәқіт шатлық білән үтсін, алдағы өмір yollarım. Қарлығашым пар қанатым, өшсін йырақ-йырақта. Эй, нық бұл юғалып қалмасын, давылларда, яңғырда. Үттейінді өсмер шағын, күте тұрмыш юлларың. Бәқіт шатлық білән үтсін, алдағы өмір yollarım. Бәқіт шатлық білән үтсін, алдағы өмір yollarım. Үттейінді үсмер шағын, күте тұрмыш yollarың. Бәқіт шатлық білән үтсін, алдағы өмір yollarım. Бәқіт шатлық білән үтсін, алдағы өмір yollarım. Бәқіт шатлық білән үтсін, алдағы өмір yollarım. Алдағы өмір yollarım. Қарлығашым пар қанатым. Үпкәсен, ашуын, ярсуын қыз бала іші белән түгел, сүзләре белән белдерә. Ашулаңында ул әшәке сүзләр әйтергә, кычкырырга, әти-әнисен гаепләргә мөмкин. Шуңа күрә дә зирәк ата-ана кызларының ярсыган вакытта әйткән кайбер сүзләренә игътибар итми тора. Кыз баланы үз тойгыларын дөрес итеп аңлатырга өйрәтергә кирәк. Әйткән сүзләре белән ул үз-үзенә һәм якыннарына зыян китермәсен. Мәсәлән, сиңа бик ачуым килде. Миңа хәзер бик авыр, шуңа күрә сиңа начар сүзләр әйтәсем килә дип әйтә белсен. Төрле ситуацияга карап, төрле җөмләләр уйлап табарга була. Кызым минем, мин сине бу якты дөньяга олы сөю белән китердем. Күңелемнең бүтән садалыгын бар назымны биреп үстердем. Күңелеңә иңгән садалеккә тимәсен дип караскул җиле иңем генә түгел, җаным белән бардым гел-гел ышыклап сине. Уйламадым дөнья каралары кизәнәсен синең күңелгә, син бирешмә кызым, башың имә, гел алга бар, көрәш җиңелмә.
Мин ышанам, алда бара бәхет. Куанычлар сине көткәнгә, яшә үз үзеңә тугры булып, үкенмәслек итеп үткәнгә. Менә әни кеше арып-талып эштән кайтып керә. Кызы йөгереп килеп аны кочаклап алмакчы була. Кечкенә кыз балага, хәер, бик кечкенә булмаганына да, якын кешеңә сыйынсаң, кочакласаң, һәр төрле мәсьәлә дә тиз генә шешелер кирәк тоела. Якын кешесенең җылысын һәм кайгыртуын тою аңа һава кебек кирәк. Көн буена ул инде әнисен сагынган. Әни кешенең бераз гына тынычланып торасы килә. Ул әле эштәге уйларыннан арынып җитмәгән, аның уйлары әле өйдә түгел. Шуңа да ул кырыс тавыш белән кызын ачуланып ташлый. Кая ашыгасың син? Тыныч кына шешенем әле, соңыннан кочаклашырбыз. Кыз баланың күңелен төшерер өчен шушы җитә. Ул әнисе тавышындагы усаллыкны гына ишетте. Соңыннан кочаклашырбыз дигән сүзләре аның колагына да кермәде. Әни мине яратмый. Мине беркем дә яратмый. Чөнки мин начар кыз дип уйлый ул. Ишеннән генә әнисенә бөтен үпкә ачуын чыгара. Син әйбәт әни түгел, мин сине яратмыйм. Әнисен ничек кенә каты яратса да, шушы мизгелдә ул аны дошман күрә. Ярты сәгатьтән әнисе килеп кызын кочакларга, иркәләргә теләсә дә, баланың күңелен үзенә аудару өчен аңа шактый көч куярга кирәк булачак. Һәм әни кеше һәр вакыт моны эшләми дә әле. Яшь кына ул үзе дә кечкенә кыз халәтенә кайтып, баласына үпкәләп йөри. Аңлашмау, үз үзеңә ышанмау, үпкә, гаеп хисе ике кызда да куера. Гәршиннәр йыгылып төшкән мәчет мөнбәрләренә, кыз бала тугашта ята, кайгы мендәрләренә, ишек алды вакына, балага сүз әйтмәгез, кыз балага сүз әйтмәгез, кыз бала кунак кына. Кыз бала кызып ташлый, яулыгын салып ташлый. Кыз бала шуңа бәхетсез, башын өзі ашый, ишек алды вакына, вакына вакына. Кыз балага сүз әйтмәгез, кыз балага сүз әйтмәгез, кыз бала кунак кына. Ишек алды вакына, вакына вакына. Кыз балага сүз әйтмәгез, кыз балага сүз әйтмәгез, кыз бала кунак кына. Агыйделнең буйларында ак кош аталар микән?
бәхете булмаган кызга бәхет саталар микән? Ишек алды вакына, вакына, вакына. Кыз балага сүз әйтмәгез, кыз балага сүз әйтмәгез, кыз бала кунакына. Ишек алды вакына, вакына, вакына. Кыз балага сүз әйтмәгез, кыз балага сүз әйтмәгез, кыз бала кунакына. Кыз балага тоянар дус кирәк. Баштарак ул әнисе, опасы, җиңгәсе була. 5-6 яшьләрдән соң бала үз ишләре белән дуслаша, сердәшләре барлыкка килә. Кыз баланың дустын гаиләсендә кабул итүләре мөһим. Алар бергәләп өйдә дә уйный алсыннар. Үзара әрепләшеп тә алырлар. Дуслыклары бозылып та куяр. Әмма олылар алар арасына кысылмасын. Кечкенәләрнең конфликты да кечкенә була. Инде олылар катнашса, конфликт алар яссылыгына күчеп зурая. Кыз балага өйдә күп урын кирәкми. Әмма аның үз пычмагы булырга тиеш. Кечкенә булса да ярый, тик булсын ул. Кыз балага горизонталь яссылыклар кирәк. Өстәл, киштә, шүрлекләр. Ул үзенең әйберләрен яссы җиргә куярга тиеш. Шул вакытта гына улаларны таба ала. Стенага эленгәнне кыз бала күрми. Оңа дип язган запискагызны магнит белән суыткычка яки көзгегә ябыштырмагыз, өстәлгә куегыз. Кызлар гадәттә мәктәптә тырышып укыйлар. Алар буйсынырга, кагыйдәләрне үтәргә тиз өйрәнәләр. Аның өчен укытучы белән үзара мөнәсәбәтнең яхшы булуы мөһим. Укытучыдан мактау сүзе ишетү һәм аның алдында яхшы кыз булып күренү өчен кызыксыз гамәлләрне дә тырышып башкара ул. Кызларның күбесе инструкция буенча эшли алмый. Олы кеше тел белән әйтеп аңлатмаган, кәгазьдә генә язылган инструкцияны ул бөтенләй аңламый. Күп очракта бер генә түгел, кабат аңлатырга һәм аны өлешләргә бүлеп, башта буларны эшлисе, аннары менә буларын дип эш планын төзеп куярга кирәк була. Кызлар эш процессында хата киткәнен абайлап тиз генә төзәтә белми. Ул мәсәлән, мәсьәләне ахырына кадәр чишәчәк. Аннары гына хатаны күреп, яңадан тотыначак. Малайлар исә хатаны абайлауга ук тиз генә башка юлы белән чишүгә күчә. Кызларга нәрсәнедер аңлатканда тавыш күтәреп кычкырырга ярамый. Аның баш мие шунда ук эшләүдән туктый. Һәрбер әни үзенең кызын булдыклы һәм уңышлы кеше итәргә хыяллана. Әтиләр исә кызларының принцесса булуын, бөтенесенең аңа карап соклануын тели. Һәм кемдер аның кызын рәнҗетеп кенә карасын. Әти-әниләрнең һәммәсе дә аларның баласы бер нинди дә кыенлык китермәс дип ышана. Мөмкин эш бу. Тик бер шарты бар. Әти-әни кызларын эзелеп ярата һәм аның өчен хисен дә, көчен дә, вакытын да кызганмый.
Кыз баланың бәхетенә нигез балачактан салына. Күзләреңдә сонсыз йолдызларың тоташтырган әле йөрәк кылын. Җил давылдан, боз яңгырдан саклар балам сине минем җылым. Баш өстендә аккан болытларны искән җилләр кисә тулым-тулым, шилләләрдә күшекмәскә сиңа. Саклар балам, каплар минем җылым. Җылылыктан мәхрүм итә күрмә, üzülмәсен нишкә йөрәк кылым. Яшәр өчен, яшьнәр өчен балам игътибарың кирәк, синең җылың. Рәхмәтлемен булган язмышыма, солар һавам, гүя синең тының елларыңда адашмаска балам, саклап калар сине минем җылым. Болытларны яра утлы яшен, яңгыр ява киткән кошлар юлын, күңелләрең инең буйыкканда, җылытсынлайды минем җылым. Ана кеше гел изгелек тели, фатихалы булыр барган юлың, хисигездән үргән ягызны җылытсынла иде минем җылым. Кемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Худайдан. Бала дип җан атулар, шул кадәрле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Үтенәм сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле. Язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым.
Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Кызым минем күз нурым» исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда Лилия Гәрәева мәкаләсе кулланылды. Һәм Фәнис Яруллин, Клара Булатова, Шәмсия Җиһангирова, Дилә Булгакова, Рәсимә Мустафина шигырьләре алынды. Ә инде музыкаль яктан Сөмбел Юнысова башкаруындагы «Кыз бала яратканда» исемле җыр, Эссе төркеме башкаруындагы «Кыз бала» исемле җыр, Рафаил Латыпов башкаруындагы «Кызым минем карлыгачым», Вәсилә Фаттахова башкаруындагы «Кыз бала» һәм Лейла Галиева башкаруындагы «Бәхетле бул кызым» исемле җырлар бизәде.